12-13 октябрь көннәрендә җирлегебезгә күренекле язучылар һәм сәнгать эшлеклеләре килде. Шунысы сөендерә, язучылар мөселебезгә яратып киләләр һәм үзләренең иҗат җимешләре, акыллы фикерләре, идеялары белән халкыбызга рухи азык бирәләр. Мәртәбәле кунаклар арасында халык язучылары Марсель Галиев һәм Фуат Садриев, Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатлары Газинур Марат, Зиннур Мансуров, Ләбиб Лерон, Гаяз Исхакый исемендәге премиясе лауреаты Факил Сафин, Балалар шагыйре Мөҗәһит Әхмәтҗанов, шагыйре Шәмсия Җиһангирова, журналист Рәшит Минхәш һәм башка бик күп танылган язучылар бар иде. Менә шушындай мөслим кебек районнар булган хәлдә безнең татар халкының кодексы да язылырга мөмкин, аның яшәеше дә артырга мөмкин. Кызганыч ки, авыллар бетә, яшьләр китә, әмма ләкин алар китә, дөнья бетә, авыл бетә дип кенә түгел бит. Менә әгәр дә һәрбер район шушы мөслимнәр кебек эшләсә, үткәнен, бүгенгесен барлап барса, biz әле яшәячәкбез. Беренче көнне язучылар бүләк авылында булып, шагыйрь һәм әдәбият галиме Наиз Гамбәр яшәгән йортка элмә такта кую тантанасында катнашты. Наиз Гамбәрнең каберен зиярат кылу, Советлар Союзы герое Илдар Маннанов бюстына чәчәкләр салу истәлекле вакыйгага әйләнде. Шәхесләрне искә алу бу башкаларга да үрнәк, бу безнең яшь буынга да бер тәрбияви чара, безнең инде алмашка, менә онытмаска кирәк, исәннәрнең Кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дигән мәкалдә бар. Ул мәкалә инде ул халыклашкан. Ул безнең мәшһүр шагыйребез Шәүкәт Галиев сүзләре. Дулкынланып, тәэсирләнеп кайтам. Кайтмый һич кенә дә калырга мөмкин түгел. Һәм горурланам, эштән генә горурланып йөрим, күзәтәм үзем белән сәяхәткә килгән каләмдәшләремне. Мөслимдә менә ихлас күңелдән, күңел биреп эшләнгән икәне әллә каян күренеп тора. Һәм бу икеләтә мөслимләрнең дәрәҗәсен күтәрә минем каләмдәшләр алдында да, гомумән җәмәгатьчелек алдында да. Соңыннан кунаклар Октябрь авылына юл тотты. Әкиятче бабай буларак белгеле райондашыбыз язучы Зориф Мөэминовның кабере янында иҗат әһелләре аның биографиясе, тормыш юлы белән танышты. Очрашуга язучы яшәгән, озак еллар укыткан, мөгаллимлек иткән авыл кешеләре дә шактый җыелган иде. Без монда килеп беренчедән теге үзебез аралашсак инде Müslüm халкын күрсәк, анда икенчедән инде монда мөслимнән чыккан бик зур язучылар бар. Рухны күтәреп кайтабыз менә мөслимнән. Чөнки мөслим күз алдында үзгәрә бара, ул мотор айды бит инде. Чираттагы тукталыш Турыш авылы, авыл зиратында бер төркем язучылар шагыйрь Хоррас Әюпның каберен зират кылып чәчәкләр салды. Сәфәрне дәвам итеп кунаклар мөслимгә кузгалды. Язучылар районыбызның истәлекле урыннары белән танышты. Тукай, хезмәткәдан һәм бәхет скверлары һәркемдә җылы тәэсирләр генә калдырды. Мөслимнең көннән-көн үсә һәм матурая баруына соклануларын берәү дә яшермәде. Шул ук көнне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында узган халык белән очрашуда әдипләр үз чыгышлары аша татар әдәбиятының һәм сәнгатенең бүгенгесе, киләчәге турында фикер йөртте. Ел саен язучылар белән очрашу матур традициягә әверелде. Бу гади генә очрашу түгел, укучыларны халыкның татар әдәбияты белән таныштыруда, аны халкыбыз арасында пропагандалауның бер ысулы да булып тора. Зур дәрәҗәләргә ирешкән, халык яратуына лаек булган бөек язучыларны үз күзләрең белән күрү, алар белән әңгәмә коруда күңелгә онытылмас мизгел булып кереп кала. Кызганыч, без менә кайтканда да уйлап кайттык. Безнең Мөслим төбәгеннән чыккан бик якын дусларыбыз инде күбесе бакылыкка күчкән. Зөлфият абыйлар, Наиз абыйлар, Наиз Гамбәрләр, алар әлегә безнең арабызда булган, безнең белән аралашып яшәгән шундый шәхесләр менә бүген бик дулкынландык. Наиз Гамбәргә истәлек тактасының туган нигезендә ачылды. Мөслимләргә ихтирамым, аларга булган хөрмәтем тагын да артты, чөнки алар үзләренең шәхесләрен чынлап та зурлый беләләр. Икенче көнне язучылар Мөслим зиратында Флюс Латыйфиның каберен зират кылып, язучының истәлек ташы янәшәсенә кәнәфер чәчәкләре салды. Иҗади сәфәр районның гомуми белем бирү мәктәпләрендә дәвам итте. Лилия Шәймиева, Динар Нурытдинов, Мөслим телевидениесе.